Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Игътибарыгызга бөек ислам тәгълиматының кочагында милли мәдәни программабызның бүгенге чыгарылышын тәкъдим итәбез. Исәнмесез, кадерле тамашачылар. Әссәләмәгаләйкүм, газиз милләттәшләр! Без сезне Балкыш тапшыруында янәдән бүген сәламлибез. Каршыгызда шөһрәтле публицист, шагыйрь, җәмәгать эшлеклесе Нәҗметдин улы Борис Хәлимов. Халкыбыз аны яратып һәм мәхәббәт белән Айдар Хәлим дип исемли. Хуш килдегез студиябызга, Айдар абый. Үзегезгә мәгълүм, һәр гасырның, һәр дәвернең үзенә генә хас мәсьәләләре була. Аларны хәл итү кирәк. Гомумән, адәм баласы Инде ул сөйләгәнен яшәми, яшәгәнен сөйли. Һәм аның йөрәгеннән Фазыл чишмәседәй ургылып торган хиссиятләре, заман өчен тулган фикерләре була. Айдар абый, әлбәттә, сез шагыйрь. Ни булмас шагыйрь җанында дибез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Хөрмәтле җәмәгать, мин сезгә барлык татар халкыннан, Татарстан халкыннан, туган Башкортстаныбыз халкына зур сәламнәр алып кайттым. Мин сезгә бәрәкәт, җиребезгә бәрәкәт, суларыбызга бәрәкәт һәм сүзебезгә бәрәкәт бирүен телим. Минем бер Мөхәммәд хәзрәт, сез бик төпле рәвештә миңа сорау бирдегез. Минем бөтен халыкка җиткерергә торган бер бөек бер куанычым бар. Ул куаныч, ул да булса, минем бөек туган телем. Мәсьәлә татар теленең Дөньяның телләр арасында иң бай, иң нечкә, иң сыгылмалы тел булуы белән генә түгел, ул телнең үзенең бөеклеге, үзенең даһилыгы, үзенең сабырлыгы белән башка телләргә алып чыгу бәхетеннән килгән бер шатлык бар. Димәк, туган телебез халкыбызны хөрмәт һәм бөеклек иясе иткән телдер? Әлбәттә. Сез карагыз, менә мин Кәркәлтамак дигән авылда, Ятим семьяда, мин, мин туган көнне, икенче көнне әтием фронтка китә. Без бүтән күрешмибез. Әгәр дә без ике айдан соң әнием мине юрганга төреп, ике айлык баланы э, Абдуллин дигән станциягә алып барып, фронтка китә торган эшелонга алып барып күрсәтмәгән булса, без бәлки гомеребез буе Әтиебез белән очрашмаган да булыр идек. Шуңа күрә мин 20 микән 30 ел, 40 ел вакыт үткәч, Правда газетасында мин әтием белән бер генә тапкыр очраштым. Ул да булса фронтка озатып калдым дигән бер мәкалә белән чыккан идем. Минем беләсең бәхетем нәрсәдә булды? Авыр заманнарда, хәзер бәймен деспотия дип аталган Сталин заманнарында миңа шушы гафу итегез, деспот дип аталган, аның уллаклары да бардыр, анысына бер кереп тормыйбыз. Биргән туган телдә уку мөмкинлегеннән мин беренчедән унынчы сыйныфларны туган телемдә укып, ботаникалардан, зоологиялардан, математикалардан бер генә башка тел сүзе кертмичә саф туган телемдә укып, туган телемнең бөтен нечкәлекләренә, аның бөтен мирасына кереп, инде башка телдә бу үземне тагын баетып булмый микән дип сагынып, Бөек татар теле, бөек урыс теленә һәм хатта бөек башкорт теленә килеп китереп кертте һәм мин бүген бәлки татар башкорт дөньясында бердәнбер татарча, русча һәм башкортча яза торган бер шагыйрьмендер. Субханалла. Минем Аллаһ юлдашчы булсын. Бу миңа зур җаваплылык өсти. Чөнки язучы булу ул каләм тоту гына түгел. Язучы булу ул йөрәгең белән шушы дөньяның барлыгын, хәтта хәтта гафу итегез, карасын агыннан аерып, аны ялау, ягъни шушы пычрагын ялау кебек авыр эштер. Ни өчен дигәндә, тормыш катлаулы. Мактап кына, атлап кына барып булмый. Кайвакыт йөгерергә, кайвакыт туктап торырга кирәк. Шуңа күрә мин менә туган халкыма, барлык егетләргә, кызларга бөек бер киңәш бирәсем килә. Әгәр дә сезнең җәмәгать сөекле буласыгыз, акыллы буласыгыз, бәхетле буласыгыз, иманлы буласыгыз килсә, гомумән матур буласыгыз килсә, үзегезне һәм балаларыгызны туган тел шәрифләрендә тәрбияләсәгез иде. Сез карагыз, Аллаһ Тәгалә кешегә гармония бирә. Менә карагыз, бармаклар нинди. Бу тән белән җанның бердәмлеге. Әгәр дә мин шушы туган телендә укырга тиешле баланы көчләп, бишегендә үк башка телгә күчергән булсам, димәк, менә шу гармонияне мин җимереп, анда кан юлларына ком куып кертәм һәм кан юлларында тромб барлыкка килә һәм менә болай иттереп каплана. Шуңа күрә кайбер философлар, кайбер дилетантлар, бигрәк тә безнең заманда тел белгече булган булып, безнең телебезгә каршы дошманлык яулары җибәреп, безнең телебезне тыярга тырышалар. Алар әйтәләр, имеш безнең телебез, безнең телебез Шу авылдан чыккачтан кирәкми икән. Ул авылда гына кирәк икән. Башкага аның кирәге юк икән. Карагыз, ни кадәр гөнаһ. Аллаһы Тәгалә адәм баласын яраткан. Тел биргән, иман биргән, шөһрәт биргән, яшәеш биргән, әмма ләкин аның үз телендә сөйләшергә ярамый икән. Бу бит бу бит әкәмәт каршылык. Шуңа күрә туган телдән башка патриот, туган телдән башка интеллигент, туган телдән башка данлы һәм шанлы кеше тәрбияләү мөмкин түгел. Һәм безнең бүгенге кичергән кыенлыкларыбыз 99% белән безнең телгә карата үткәрелгән ялгыш политика, ялгыш сәясәт аркасында без үзебезнең тормышыбызны, матур, данлы тормышыбызны, 100 милләтләр, 100 телдә яшәгән тормышыбызны бер генә телгә юнәлтеп, без Аллаһ каршында зур гөнаһка батабыз. Шуңа күрә төзәтелергә, мин уйлыйм, төзәлергә кирәк. Мөмкин кадәр, мөмкин кадәр тиз арада үзебезнең сабыйларыбызны туган телебез аша башка телләргә, рус теленә, инглиз теленә, менә шунда булачак прогресс. Айдар абый, әйе, менә сез бөек рус теле, татар теле, мөкатдәс башкорт теле хакында бик фәһемле әйттегез. Әлбәттә, моны заман кешеләребез аңлый да бугай. Ә бит асылында, реаль тормышта хәл башкачарак. Мәсәлән, менә мин көз көне әле яз көне туган авылыбызга кайткан идем. Шул ук авылның киленнәре, шунда ук татар мәктәбен бетергән ике килен, инде алар шактый 45 яшьләрдә, артыгы белән бәлки, беләсезме, үзара ничек итеп сөйләшәләр. Сез әле пычилаларыгызны сахар белән кормить иттегезме? дип җибәрәләр. Әйе. Менә бу каян килә? Менә бер төрле аңлаеш, ә гамәлдә реаль тормыш бит башкача. Бу нәрсәдән килә? Бу нәрсә, бәлки милләтнең анасының, милләтнең рухсызлыгыннан бәлки киләдер? Сез әйткән әйбер дөрес, ул бар. Әмма ләкин монда ул берничә яссылыкта бара. Гомумән, кешелек тарихы, кешенең һәр кешенең тарихы ике яссылыкта бара. Мәсәлән, әйтәләр, һәркем үз-үзенә хуҗа, һәркем үзенең язмышын үзе яза. Әлбәттә, дөрес. Һәркем үзенең язмышын үзе яза, әмма ләкин кешелек кеше үзе яза алмый торган башка әйберләр дә бар. Син кояшны вакытында чыгармый аласыңмы? Кояш вакытында чыга, кеше аңа хуҗа була алмый. Димәк, кешенең тормышы белән кеше көндез йоклап, төнлә эшли алмый. Бөтен кешелек. Шуңа күрә һәр кеше үзенең язмышында ике тарихның бердәмлеге белән килеп чыга. Һәм менә сез әйткән әйбер дә ул безнең беренчедән 1552 елдан ук коллыкка төшеп, үзебезнең телебезне, үзебезне коллыкка әзерләп, милләтебезне көрәшче халыктан кол халык стадиясенә кертү белән бәйләнгән бөтен нәрсә белән килешү. Икенчесе үзебезнең телебезнең, үзебезнең наданлыгыбыз, үзебезнең, гафу итегез, караңгылыгыбыз һәм үзебезнең телебезнең кадерен белмәү аркасында үзебезне кадерли белмәүнең бер касафатыдыр. Һәм ул киленнәргә, яз, җиңгәйләргә әйтер идем. Ул шул кадәр исәпләп карасаң, Тын океаннан Атлантикага кадәр бөтен дөньяның топографиясе төрки телләр белән чуарланган. Ул ни өчен шулай? Кояш көнчыгыштан чыга. Без көтеп алабыз, кояш көнчыгыштан чыккан вакытта төрки милләтләр, алар күчмә милләтләр, алар үзләренең йортлары белән, авыллары белән арбаларда Атлантикага кадәр барып, аларның яшәү рәвеше була. Аларның кыргыйлыгы белән бәйләнмәгән бу. Бу аларның сугышчан булып басып алулар белән бәйләнмәгән. Бу аларның яшәү рәвеше буларак. Шушы киңлекләр белән Атлантикага кадәр шушы җир өстен безнең топография белән, безнең исемнәр белән чуарлавыннан. Аның уйлап карасаң, Берлинда бердәм бит. Аның тренды да тере дигәннән бит. Аның бит бренды дигәндә бер дигәннән бит. Айдар абзый, тугры фикер. Менә сез кояш чыгышларын, кояш батышларын мисалга китереп, әлбәттә, дәвер, заман агышына күз ташладыгыз. Әйе, менә бер галимебез, ислам галимебез болай дигән, үзегезнең җайсызлыкларыгызда, я булмаса җәфаларыгызда, тормышка уңайсызлыклар килгәндә, аны заманга якмагыз, яки заманны хурламагыз, заман телгә килсә оялырсыз, дигән. Димәк, без үзебез монда заманны үзебез тудырабыз килеп чыга. Заманны заман ул аны ничек ясыйсың? Менә шушында гына без әле утырабыз. Менә без сезнең белән киңәшеп утырабыз һәм инде үзебезчә кулыбыздан килгәнчә милләтебезгә, халкыбызга, диндәшләребезгә үзенә күрә фикер бүләк итәргә җыенабыз. Безгә ул аем әлбәттә насыйп итсен иде. Ләкин бит без бу изге шурында башка бер Гафу итеп, берәр юньсез эш белән дә шөгыльләнә алганбыз. Әмма ләкин без аның белән түгел, без моның белән шөгыльләнәбез. Без, димәк, үзебез тудырабыз язмышны. Һәм әгәр дә без 1552 елдан 2000-нче, юк, 19 гасырның башына хәтле, 20 гасырның башына кадәр Патшалыктан бер тин алмыйча, үзебезнең милләтебез биргән тиннәргә мәдрәсәләр ачып, Тукайлар, Сәйдәшләр кебек, Риза Фәхретдиннәр кебек титаннарны үстерә алганбыз икән, инде без бүген бу шартларда үзебез налоглар түләп, үзебезнең мәктәбебезне дә саклый алмагач, димәк, безгә милләткә хәзер һәр мәхәлләдә, һәр урамда аңа әйтергә кирәк, гафу итегез, Сабирҗан туганым, бигрәк йортың яхшы. Кара инде коттеджда яшисең син. Ә синең коттеджың каршындагы урам, чокырда чакыр, анда үтеп булмый. Неужели син бер 5 сум гына шушы үзеңнең юлыңны рәтләргә акча таба алмыйсың? Йортыңа бит акча тапкансың 10 миллион. Шулай булгач, син Сәлимҗан, син Галимҗан, син Әскарҗан, балаларыгызны әйдәгез, менә мин укытам, сез миңа әзрәк кенә зарплата түләгез, эш хакы, мин сезнең балаларыгызны дәүләт укытырга теләмәгәч, мин үземнең частный мәктәптә, шәхси мәктәптә укытам, һәм минем балаларым физикасында, математикасында менә дигән тапшырып алачаклар документлар. Милләт бу шартларда, әгәр дә аның яшисе килсә, ул шәхси мәктәпләрне ачып, шәхси мәктәпләрдә укытып, дәүләтне, милләт кадәр милләтләрнең акчасын суырып, аңа акча бирмәгән дәүләтне оялтырга тиеш. Шушы оялудан башларга тиеш тормышның асабасы. Айдар абзый, тугры фикер. Менә галимнәребез тагы да болай ди. Галәм бөек бер кешедер. Кеше дә кечкенә бер галәм. Димәк, без бу мәсьәләләрдә кечкенә булса да бер галәм булырга тиеш. Димәк, көндәлек бу 21 гасыр башында туган милләткә килгән җайсызлыкларда, җайсызлыкларда ничек котылу, чыгу юлларын ничек күрәсез сез? Рәхмәт, бу бик кызыклы, шактый авыр сорау. 21 гасырда килеп туган авырлыклар арасы, аларның яртысы без үзебез тудырган авырлык. Үзебез теләп, үзебез тудырган авырлык. Безне беркем дә эчәргә көчләми. Без бит ул чирне үзебез табып барып табабыз. Шуңа күрә һич яшерен батырын түгел, әгәр дә безнең халкыбыз инде безгә аракы бүләк иткән милләт түгел, шул безгә аракы бүләк иткән милләт үрнәк алырлык дәрәҗәдә эчә башлаганбыз икән, без бит инде бу инде безнең үзебез теләп алган батыр ни була, чир була. Һәм мин уйлыйм, мин уйлыйм, безнең халкыбыз иманга кайту. Әгәр дә милләт Сез карагыз, никадәр бәхетле үлән, үлән. Үлән утыра, мин үлән дип. Ул үләм дими, үлән, мин үлән ди, ләкин ул мин үләм дими. Әйе. Сез карагыз, агач. Күренеп тора ул чаган, ул усак, ул имән, һәр яфрак кычкыра мин имән дип. Ул кычкырмый мин саескан дип, мин песнәк дип. Ул әйтә мин имән яфрагы. Ә менә без кешеләр үзебезгә үзебез хуҗа булмау аркасында мин яфрак, мин үлән, мин агач дип кычкыра алмыйбыз, чөнки без чирләргә батканбыз. Һәм бу чирләрдән бат... чыгу юлы ул бердәнбер иманга кайту, мөселманлыгыбызга кайту. Иман аша безгә телебез һәм безгә тараерга кирәкми. Бездә кайбер кешеләр менә бар, шундый безнең әйеме әзрәк кенә дингә якын килә дә, диннең тегеннән моннан кырларыннан әзрәк кенә эләктереп алган була да, теге ниндидер әйем үзенә күрә Коръән өчен һәм дин өчен якын булган, изге булган сүзләрне һәм үзен диннең инде милләтнең бөек бер мәхшукасы, мәхшугы итеп күрсәтергә тырышкан кешеләр бар. Алары да үзенә күрә булсын әйеме, әмма ләкин безгә, безгә Дин белән бергә, дин аша, иман аша милләтебезнең барлык э, сихәтләрен, ягъни барлык сәнгатен, музыкасын, җырын, биюен, сурәтен, э, э, сыннарын барысын да Аллаһ кушканча, Аллаһ кушкан дәрәҗәдә без эшләгән хәлдә генә милләтебезне үстерербез һәм татар милләте дигән бөек милләтне үзенең тиешле урынына куйдарбыз, куярбыз кебек. Айдар абый, менә бер хәдис шәрифкә таянганда, Аллаһ сәнгать сахибе булган мөэминнәрне сөяр. Димәк, Аллаһ Тәгалә ул үзе сәнгать иясе, сәнгать, аның сыйфатларының берсе. Димәк, үз эшенең осталарын, белгечләрен, нечкә кылларын, аның рухын белүчеләрне Аллаһ Тәгалә сөяр. Менә динебез бит Ул гыйбадәт дине генә түгел. Безнең динебез башка диннәрдән аерыла. Ул тормыш дине. Тормышыбыз һәм сәясәт, һәм икътисад, һәм сәнгать, һәм әдәбият һәр нәрсәне эченә ала. Һәм аны аерым гына карап булмый. Димәк, бер кырыйлы гына итеп дини хаят тормыш булуы түгел. Мәсәлән, сез дин әһелләре гыйбадәт белән генә, динне аңлату белән генә шөгыльләнегез, ә без моңа тыгылмыйбыз. Менә без башка бер даирәләрдә теләсә нәрсә эшләсәк, шуны эшлибез, законнар чыгарабыз, хөкүмәт белән идарә итәбез. Ләкин сез безгә кысылмагыз, без сезгә кысылмыйк. Әйтегез әле, бу сез публицист, шагыйрь күзлегеннән, хаҗи күзлегеннән монда хакыйкать, бу исламга, гомумән хаятка тугры карашмы? Тормыш һичкайчан бер генә жанрда бармады. Шуңа күрә аның трагедиясе бар, комедиясе бар, шаяруы бар, ачулы сүзе бар. Алар барысы да мин менә публицист. Мин ни өчен публицист? Мин шагыйрь. Публицист булу өчен Ике тапкыр шагыйрь булырга кирәк. Чөнки шагыйрь ул мин яратам дип кенә кычкырса, публицист мин сезне яратам һәм мин сезне күрә алмыйм, чөнки мин сезгә нәфрәтләнәм, сез дөрес яшәмисез дип әйтә торган бөек профессия. Мин шуңа күрә әйткәнем бар. Мин үз гомеремдә 70ләп китап чыгарып, шуларның иң дөньяга танылганнары публицистика күбесе. Мин әйтәм, мин Ничә тонна пычрагын ялаганмын икән бу тормышның? Мин яктыртырга итәм һәм яктырту аша милләтебезнең динен, иманын һәм аның тел э, байлыкларын яңадан аякка бастырырга итәм. Тормыш бара төрле жанрда. Иманлы булу, әле ул син бөтенләй музыка яратмау дигән сүз түгел. Син музыкант булу, әле син э, бөтенләй имансыз дигән сүз түгел. Татар милләте барчык барлык милләтләр белән бергә тормышның бөтен жанрларында, сәнгатьнең бөтен жанрында һәм иманның барлык нечкәлекләренә төшеп, үзен алга тартырга тиеш. Татар буласы икән син алдынгы, син матур, син чиста, син, әлбәттә, иманлы. Башкача без юл белән бара алмыйбыз. Айдар абый, мәгариф мәсьәләсенә әле кагылдык. Мәгариф. Бу бик иске заманнардан һәр халыкның, һәр дәүләтнең күп көчен алган һәм иң актуаль мәсьәлә. Чөнки бу мәсьәлә белән һәр көн, һәр ел һәм һәр гасыр шөгыльләнергә кирәк. Чөнки яшьләрне җитештерү мәсьәләсе һәр дәвердә иң мөһиме. Шулай да, Айдар абзый, бүгенге мәгарифнең Милли мәгарифнең халәтен сез ничек күрәсез? Бик авыр. Чөнки урыста бар резать за живое дигән сүз бар. Бар тормышта кагыла, кагылырга ярамаган өлкәләр. Тияргә ярамаган өлкәләр бар. Тияргә яраган өлкәләр бар. Соң тел. Телгә кагылырга синең ни хокукың бар? Анда нинди реформа булуы мөмкин? Син миңа мөмкин тыныч кына итеп үземнең туган телемдә сөйләшергә һәм балаларымны укытырга, кеше итәргә, чөнки туган телсез кешенең тәрбияләнүе мөмкин түгел дип әйттем мин. Без менә хәзер кем кушкандыр, мин, мин беләм кем кушканлыгын. Кем кушканлыгын әйткән өчен мине кайвакыт яратып та бетмиләр җитәкче иптәшләр. Ләкин башкача мөмкин түгел, мин публицист. Мин әйтергә тиешмен аны. Һәм без ясалма юл белән телгә реформа ясамагыз. Мәктәп бар, булды һәм булачак. Бигрәк тә соңгы бер 15 елда безнең милләтебез өстендә, безнең мәктәпләр өстеннән эшләнгән бу күренешләр кайчандыр киләчәктә Россия мәгарифенең иң ямьсез, иң юньсез карашта булган еллар итеп хәтердә калыр кебек. Чөнки әле мин роман тәмамладым. Ул Мишкә районының Яңакыш дигән авылыннан Газетдин абзый Заитов дигән абзыебызның 1945 елның 30 августында кичке төнге 9 сәгать 45 минутта ике яктан 15 миллионлы армия килеп бәрелә. Берлин. Шушында бер татар абзыйсы Егермешәр, утызар, кырыгар, иллешәр миллионлы хараклар арасындагы татар милләтенең вәкиле, әле генә Җәлил абзыйсы чыккан Моабит төрмәсенең ихатасында, бүлмәсендә, андагы кафельдә, идәндә, кичә генә Җәлилне моннан башын кисәргә алып киткән Моабит төрмәсендә икенче бер татарга, татар баласына элү өчен байрак тапшыралар. Бу очраклы хәл түгел. Бу Татар милләтенең дәүләт, патшалык ярдәм итмәгән вакытларда да үз акчасына, үз тиненә укытып, Гази Заһитов, Тукайлар кебек, Җәлилләр кебек кешеләрне тәрбияләгән мәктәпкә мәдхия бу. Шуңа күрә Россия мин моны һич курыкмыйча һәм таләп итеп әйтәм. Әгәр дә Россия Шул кадәр бай, шул кадәр милләтләрнең байлыгы белән ул милләтләрнең барлыгын, күплеген милләт үзенең бер кайгысы, үзенең бер әйеме гаебе итеп тоя. Имеш, милләтләрнең күплеге Россиягә алга барырга һәм аның әйе менталитетын сакларга зыян мешает та икән, ягъни э, ярдәм итми, зыян итә. Бу зур ялгыш, бу сәяси ялгыш. Сез карагыз, Дистәләгән милләтләрнең бер генә вәкиле дә булмаган Госдуманы ничек Дәүләт Думасы дип атап була? Анда бер генә милләт вәкиле юк. Дәүләт Советыннан тыш, Думасыннан тыш әйеме, Федерация Советы, анда бер генә милләт, анда бар теге татар дип исәпләнгән, башкорт дип исәпләнгән кешеләр бар. Әмма ләкин анда милләтләр турында кайгырта торган бернинди фракция, бернинди депутат юк. Аларны без ничек легитим дип атый алабыз? Һәм әйтәсем килә, әгәр дә Россия сәясәттән курыкмыйк, җәмәгать. Сәясәт ул безне эшли белсәк коткара торган бөек бер байлык. Шуңа күрә Россия сәясәте, милли сәясәт алга чыгарылып, һәр халыкның күңелен күргәндә, һәр халыкны яратканда гына бу Россия киләчәккә үзенең зур энергиясе белән алга китеп, бу Россияне чәчкә иткән илгә әйләндерәчәк. Әмма ләкин бу юл белән түгел. Инде Айдар абый, рәхмәт мөкатдәс фикерләрегезгә. Бөек сүзләрегезгә. Сез бит халкыбызның бөек улы. Айдар абый, Балкыш программасында күздән кичерәбез дисез. Безне караучыларга, халкыбызга бер нәсихәтләрегез, теләкләрегезне дә ишеттерсәгез иде. Рәхмәт. Мин кызганычка каршы үзем Чаллыда яшәсәм дә, Балкыш программасын карарга насыйп итмәгән иде. Бәлки теге эшем күп булу аркасында мин инде Алла безне аны карап барачак. Мин инде кайткач сезнең берничә тапшыруны карадым. Минем белән бергә милләтебезнең бөек улы Гомәр абзый Теләшев та булды. Улар белән бергә карадык. Без таң калып карадык. Бу сезгә бик зур рәхмәт. Сез беләсезме, чын мәгънәсендә сез революционер, сез дини эш белән бергә милләтебезне яктырту эшендә, агарту эшендә безнең беребезнең дә кулыннан килмәгән бөек эшне башкарасыз. Мин сезгә уңышлар телим һәм сезнең тамашачыларыгызга мөмкин кадәр мәчетләребез мөселманнар белән тулып торсын. Милләтебездән килгән садакалар безне чәчкә атарга ярдәм итсен. Менә бу сез шушы эшегез белән милләтебезгә нинди бөек садака бирәсез. Ну, әгәр дә мөмкин булса, шу теләкләр белән бергә мин шагыйрь дип атадыгыз шикелле берәр шигырь укысам ярыйдыр кебек. Бер күчтәнәч булыр иде. Бер күчтәнәч булыр кебек. Бөтен нәрсә миңа сихри күренә, яшь үләннең яшел асасы, читә анаша күбекләнеп ташкан Минебай бабайларының бакчасы, һәм өч көнлек ай да алтын бөре, эңгер булып куера ак тынлык, сиреннәрнең зәңгәр күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Үзең шатсың, ә керфегеңдә яшь, мең газапка анда бер савап, матур буласым, батыр буласым килә, газаплы күзеңә бер карап. Мәгънәсез яшьтә күпме мәгънә бар. Сөям димәсәң дә син ярым, телде инде, йөрәгемне телде, сөюеңнең ефәк хәнҗәре. Без бергәбез, бергә булганнарга киң дөньялар бик тар тоела, без очабыз, җиргә ак чәчкәләр безнең күкрәкләрдән коела. Сөеклегә сөйкем күктән иңә диләр. Әйе, тик ясамыйк аңа ташлама, ах, ялгыш дип тә кызганмыйк без. Мәхәббәттән бит язмыш башлана, мәхәббәттән бит язмыш башлана. Яшьлегемнең гамәл дәфтәрендә җуелмас бу изге аткылык, без бергәбез. Сирень күзләреннән сытылып чыга җылак яктылык. Минем дустым да, балачак дустым, бик якын кардәшем Илфак Сафиуллинга багышланган килеп чыгар идең дигән шигырь мин бик яратам, мин еш укыйм. Уфада яшәгәндә кызым, бәләкәй кызым, шул 2 яшьтә булмагандыр әле, чирләп китте, шунда язылган шигырен укырга насыйп итсен. Килеп чыгар идең, кызым чирли. Кайтырмы дим, җитез чор чагы, йортым чирли, бөтен нәрсәм чирли, чирли кызның хәтта курчагы. Тау астында алкырт күмгән инең, тәрәзәсенә яткан чаганым, бозны эретеп, әле исәнме дигәч, үземә алдым сабый газабын. Чу, кинәт җил чаган эретеп баккан, уемга ай кереп утырды, утырды да минем тар бүлмәмне чыңрау моңнар белән тутырды. Барыбыз да сау булырга тиеш. Әйе, беләм, юксынып та табу бар. Соң кыз бит исән, әнигә юксыну бар. Әллә нинди бетмәс сагыну бар. Килеп чыгыр идең, кызым чирли, кайтырмы дим җитез җыр чагы, йортым чирли, бөтен дәүләт чирли, чирли кызның хәтта курчагы. Күзләргә салынган салым турында баллада. Иләккә дә салым салдылар, чиләккә дә салым салдылар. Тагын нигә салыйк икән диеп, Мәскәүләрдә уйга калдылар. Салды салым татар пәкесенә, чишмәсенә, бозлы бәкесенә, чүпрәк палас япкан сәкесенә. Баласы йоклаган бишегенә, бердәнбер тәрзәсе ишегенә, сукмактагы йомран тишегенә, абзар артындагы тиресенә, зыянлаган аты тиресенә, су буендагы тал бөресенә. Карбазына, арба дугасына, күперенә, мич вә капкасына, елгасына чумган бакасына. Абзарына, тегермән ташына, уты сүнгән боткасы ашына, корты үлгән умарта башына. Салым салды булмаган алтынга, никахлашкан икенче хатынга, җәйгә, кышка, җылыга, салкынга. Салдылар да салым салдылар, тагын нигә салыйк икән дип, Мәскәүләрдә уйга калдылар. Салым эзләп чапты, чаптылар, чаба торгач эзләп таптылар. Салым салды сакал мыекка, салым салды шатка боекка, салым салды ыштан оекка, салым салды күңеле тулганга, салым салды бакыр комганга, салым салды күзен йомганга, салым салды соры күзләргә, салым салды кара күзләргә, салым салды коңгырт күзләргә, салым салды зәңгәр күзләргә. Чыкты яңа күзләр эзләргә, илдә калмады күз эзләргә, кеше дә калмады күзләргә. Бар татарның яшькелт күзлесе, бар татарның соры күзлесе, бар татарның көрән күзлесе. Татар нигә шундый көчле син? Татар нигә төрле төсле син? Ник бу кадәр тере сүзле син? Кызыл балчык кебек үзле син, тоз базлары кебек тозлы син, котып бозларыдай бозлы син, хыянәтсез уллы кызлы син, мәңге язлы, мәңге назлы син. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең бүгенге программабыз ахырына якынлашты. Һәр вакыт безнең белән калыгыз. Үзегезнең теләк фикерләрегезне Кызыл таң битләре аша безгә язып җибәрегез. Шатлык һәм хозурлыкта Бик якында тагы да очрашулар тәкъдир әйләсен. Исән, имин булыгыз!